Хәзер эфирда матбугат күзәтүе, аның белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар. Татар матбугаты ниләр турында яза дигән сорауга җавап эзләүне дәвам итәбез. Әлбәттә, инде беренче чиратта Сабан туйлары турында. Элек 12 айга бер килә ул Сабан туй бәйрәме дип җырлаган булсалар, быел 2 елга бер килде ул дип җырларга да булыр иде. Шуңа да халаганы тансыклап көтеп алды. Ләкин мондай бәхет бөтен татарларга да эләкмәгән булып чыкты. Шәһри Казан газетасының Сабан туйга атап чыгарган язмасыннан аңлашылганча, Нижневартовскида, Сургутта, Самарада Сабан туйлары быел да булмый. Татарстан районнарында да бар икән Сабан туйларыннан мәхрүм калган авыллар. Шундыйлардан газета Әгерҗе районының атаклы Ишбубый авылын, Апас районындагы Әлмәндәр авылларын атаган. Әлмәндәрдәге Сабан туен инвесторлар оештыра торган булганда, быел аларның халыкка бәйрәм ясарлык рәтләре булмаганлыгы ачыкланган. Ә бит шул халыкның җирләреннән ашый үзләре. Шулай ук Шәһри Казан газетасы Мөслим районының Әмәкәй авылында Сабан туен авыл советы гына түгел, шул җирлектә яшәүче яшьләр һәм шул авылда туып, калаларда яшәүчеләр дә күтәрешкән ачыклаган. Әмәкәйдә Сабан туен көндез һәм кич белән бәйрәм итәләр икән. Алай гына да түгел, яшьләр бәйрәмгә үзләре теләгән артистлары да чакыртып, түләп дип уйларга кирәк, кайтаралар икән. Татар тарихы менә шундый буладыр инде ул. Кызыклы язмалары белән сөендереп торучы безнең Мирас журналы да июнь санында Сабан туй бәйрәмен үткәрү тарихына күз салган. Тайсырда беренче Сабан туйлары дигән тупламада 1917 елгы революциядән соң татар авылларында Сабан туен нинди итеп үткәрүләре турында гыйбрәтле фактлар китерелә. Баксаң, хәтта 21 елгы ашлык чорында да Сабан туйларын үткәргә җай тапканнар. Яңа хакимият. Дөрес, үзләренчә әйтеп, быргылар кычкыртып, барабаннар бәреп, совет властының өстенлеге турында лекциялар укып, спектакльләр күрсәтеп, әминә-тәтеш иясендәге яңа сала, бәке, Барыш һәм Никифор волыслары татар укытучылары оешмасы һәм билгеле инде шул районның коммунистлар комитеты бер җирдә дә булмаган рәвештә, ягъни 3 көн дәвамында Бәке авылы янындагы Чабыр ярминкәсе тавында Сабан туй үткәргәннәр. Сабан туенда электән бирле гадәт булып килгән уеннардан башка да бик күп яңалыклар бар иде дип язган 1920 елның 11 маенда чыккан Эшче газетасы. Ат чабыштыру, көрәштерү, тартышу һәм башка шуның ише уеннарга башка төрләре, шигырь уку, декламациялар сөйләү, спектакльләр, концертлар булды. Бу көннәрдә һәр авылда һәм Сабан туйы була торган җирдә укучы балаларга махсус ашлар пешерелеп ашатылды. Сабан туенда булса тамак туйдырган булып чыга сабыйлар. Аңлагансыздыр, замана бер кайчанда да рәхәт кенә булмаган. Я революция белән ачлык, я кризис белән коронавирус. Әмма соңгы 100 ел аралыгында халкыбызның шанлы чал тарихы барышында милләтебезнең рухын сындырга тырышулар бик үк барып чыкмаган. Алга таба да шулай булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.